4 ирден 4 бала тапкан. Суррогатная мать болгон дейт. Бул менин бизнесим, төп бизнесим. Мен анда бик көп киши жазды инде. Форточкой надолу, ветром надолу деп. Да ну. Биз не дирек мөнөсөбөтлөрдө. Все, Олеся. Шапырт. 4 ирден булса да, мунун эмне гайыбы бар деп. Тапшырууну ыктыйбар менен тек шыпырт гана карыйбыз. Бала йыклый. Сәлем. Сәлем, сенс. Биздин Лилия көптөн түгел шоккаттырды яңалыклар белән 4-нче тапкыр әни булган. Хайпның менә иң очында менә бутаулар бар, хайпты тавын. График бармы? Замжат барабыз. Шуңа Хайп барабыз. графиги. Менә мин интернеттан укыдым, анда күпме язалар подписчиклар соралар. Менә берсе яза. Гәпләшеп алыйк. 4 ирден 4 бала тапкан. Білмеймін. Менен интервью алған болдылар бір генә тапкыр түгел. Һәм минем шулай дип җавап биргән булды. 4 ирден булса да, моның ни гаебе бар дип инде. Чөнки мондый ситуациядә булган кешеләр, хатын-кызлар бар. Һәм инде шулай була икән, мәсәлән, әйме тормышта нәрсә эшлисең иде? Ул кешегә икенче төрле карый башлыйсыңмы? Ул кеше синең күзеңдә начар буламы, анда гаепле буламы? Шуңа күрә мин инде үземнең шәхси тормыш турында сөйләмим. Дөрес. Ничек икәнне әйтмим. Белмичә тора. Тик мен әйтәсем килә, кешене гаепләргә ярамый. Суррогатная мать болгон дейт. Сез булдыгызмы ул или сезгә суррогатная мать тапты дип язалармы? Бу минем бизнесим, төп бизнесим. Мин шулай итеп акча эшлим. Әлбәттә алай түгел инде. Белмим, әйтәмич кешеләрнең фантазияләре шул хәтлек эшлим. Аның турында менә уйлаганым да булмады дөресен генә әйткәндә. Укыгач миңа шок булды. Мин бары тик балаларны күрсәтмим, алар минем бар Аллага шөкер. Безне калдырасы яшәя. Минем подписчиклар язды минем видеога. Бауга төркеменең кайсысы Лилия Хайруллиның яңа ире? Подписчиклар. Ана тегесе инде куенда. Ана тегесе. Тегесе. Бар тегесе. Так вы замужем или нет? Мен анда бик көп киши язды инде. Форточкой надолу, ветром надолу дип теге личный сообщенияларга язып җибәрделәр. Кеше көлә инде анда. Бу хейтме дип син хейт дип уйлыйсың моны, юкмы? Юк, бу инде Шаяру гынамы? бу беләсезме ни өчен бу Әдәпсезлек. Әдәпсезлек. ни өчен язган ул сарказм дип, чөнки бөтен кеше шул сорауны бирә миңа. Зачем это вообще писать? Лучше уж вообще молчать. Үзенә әйткәндә. Самокритичный кешеләрне яратам мин. Мне понравился комментарий диджей Радик. Прям минем исемле как бы тут комментарий. Я тут один рилс родить не могу, а ты рожаешь и детей, и рилсы. Это нәкъ Рилсларын күптән чыгарган юк иде инде, чөнки анда булган вакытта ничектер вакыт җитмәде. Һәм илһам юк иде дип әйтим инде. Минем анда үземнең авырлыклар булды, мин аларны кичереп яшәдем. Һәм хәзер менә әлеге сезгә килеп алдынан менә рилс төшереп кайттым. Да ну. Өлгерәсең син, каралар, бөтен нәрсәгә дә өлгерәсең. Әйтәм шәһид. Рилслар дигәндә менә беренче состав һәм икенче состав. Син аңлыйсың инде нәрсә турында сүз барганын хәзер вакыт әйме? Син бераз аңлатып киткән. Менә беренче состав. Аңлат әле яңадан. Яңадан аңлатам. Беренче состав Лилия безнең Идрисов Мазафака бит инде исманың Илнар. Илнар. Сәлам. Син аның беренче составында идең, әйме? Бергә. В Татарстане не говорят open air. В Татарстане говорят Сабантуя! Һәм менә син киткәч тә инде икенче составка анда Олеся, Алисная синең урынга килмәкче булды инде, әйме? Булганны кешегә әйтмиләр инде. Син татар кызы әллә? Ну почти. Сез аның белән ниндирәк мөнәсәбәтләрдә? Без ни дирәк мөнәсәбәтләрдә. Яхшы мөнәсәбәтләрдә. Дип уйлыйсың син. Алай түгелме? Дип уйлыйсың син. Башкача дип әйттемме? Юк, без аны сорарбыз әле. Дип уйлыйсың син, яхшына да шулаймы? Әйе. Менә хәзер син кайттың, менә сез хәзер яңадан бергә төшерәсезме хә? Белмим. Ничек инде белмисең? Белмим, миннән торам Ондан икән. сөйләшең генә әйтер түгелме? Сен Мазафака туктап мин барып кайтыйм әле тизгенә генә Буэнос Айреска әйме сугыннан гәрәш нитәрбез, нәрсәдә булса төшерәбез. Көтеп тор мине. Көтеп тор менә. Тизгенә барып кайтам, тизгенә бала табам. Бер кешегә дә тотма. Монда хоп Олеся. Бәлки бу турда безгә очрашып сөйләшергә кирәктер. Район. Белмим, шул. Треугольник. Согынасыңмы соң рилсларны төшерүне менә? Нәкъ менә Мазафака белән. Согынасың? Әлбәттә, ул да миңа язы сагындым, кайт дип. Все, Олеся. Шапырт. Монда бала уяна башлады. Безгә тапшыру нужны тәмамларга кирәк инде кергән. Рәхмәт.